Исәнмесез? Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Махсус операциядә һәлак булган Әлмәтлегә мемориаль такта ачылды. Бөгелмәдә һөнәрчелек йортын ремонтлыйлар. Яшь нефтчеләр космонавтлар белән сөйләшә. Бүген һава десант гаскәрләре көне. Күркәм гадәт буенча бу көнне десантчылар гадәттәгечә зәңгәр беретларын һәм тельняшкаларын киеп шәһәр паркларында җыела. Тантаналы чаралар һәм автойөрүшләр уза. Моннан тыш десантчылар үзләренең һәлак булган иптәшләрен искә ала. Ел сайын алар мемориалга килеп мәңгелек утка чәчәк сала. Быел да Әлмәт десантчылары бергә җыелды. Язын Украинада махсус операциядә һәлак булган хәрби хезмәттәшләре Руслан Яздановка мемориаль такта ачты. Мондый чара беркемне дә битараф калдырмады. Тантаналы ачылышка Русланның батырлыгы белән горурланучы кешеләр шактый җыелды. Малайларыбыз белән бергә уйнап үскәннәрдер. Без бу домны кагына, может, бер школга укыганнардыр инде. Бик әйбәт бала булган инде. Урыннары мактабыз. Чарада район җитәкчелеге дә катнашты. Район башлыгы урынбасары Марат Гирфанов чыгышында Русланның ватан каршындагы бурычын гомере бәрабәренә үтәвен билгеләп үтте. Чарада Русланның әти-әнисе, туганнары һәм дуслары да җыелган иде. Хәрбинең әтисе Фәнзил улының хәрби булырга хыялланганын искә алды. Мин аны Кагалымда яшәгәндә, мы там 20 лет прожили. Клуб Возрождения вот таких мин аны отдал. Бушудога йөрде, спортсмен, он мечтал именно. Шел в ВДВГ именно попасть. Не там танковые войска, там, допустим, или строительные. Только ВДВ он хотел, только ВДВ. Артур Руслан белән шәхсән таныш булган. Алар бергә хәрби спорт союзында танышып шөгыльләнгән. Поддерживать всегда нужно. Во-первых, мы союз десантников. Союз должен быть крепкий, как кулак. И мы собираемся ради того, чтобы открыть мемориальную доску сегодня нашему брату, товарищу Издану Руслану. Руслан Язданов балачактан ук хәрби булырга хыяллана һәм тырышып армияга әзерләнә. Хезмәт вакытында ук батырлык өчен медаль белән бүләкләнә. Аннан ул контракт төзеп Ульяновска китә. Украинада махсус операция вакытында дусларын каплап һәлак була. Оның соңгы медале Украинада махсус операция вакытында күрсәткән каһарманлыгы өчен батырлык ордены геройны үлгәннән соң табып, аның әнисенә тапшырыла. Русланны 11 майда Әлмәтнең 6-нчы зияратында җирләделәр. Алия Байрамалова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төп темаларга Бөгелмә шәһәренең һөнәрчелек йортында капиталь ремонт эшләре тулы куәткә бара. Барысы да Татнефть җәмгыятенең хәйрия фонды гранты ярдәме белән бу эшләргә 6 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Һөнәрчелек йортын ремонтлау зур вакыйга. Аны биредәге хезмәткәрләр күптән көтәләр. Еллар буена түбәдән аккан су җаннарына тигән. Түбәне 2021 елда ремонтлаганнар инде. Хәзерге төзекләндерү эше бина эчендә бара. Төзүчеләр яңа тәрәзәләр һәм ишекләр куйганнар, ичке диварларны, идәннәрне, түшәмнәрне, сантехниканы яңарталар. Нас 5 маляров, мы занимаемся выравниванием стен. Работаем в течение 1,5 месяца на этом объекте. Һөнәрчелек йорты 2015 елда авторлык проектын һәм Татнефть җәмгыятенең грантын гамәлгә ашыру кысаларында ачыла. Ремонтны да Татнефть хәйрия фондының гранты ярдәме белән башлап җибәрәләр. Төзекләндерүгә балалар иҗат белән шөгыльләнә торган бүлмәләр, коридор кергән. Здание постройки 91 года. Ремонт здесь не производился практически со дня открытия, со дня строительства. На сегодняшний день, благодаря грантовой поддержке ПАО «Татнефть», идет ремонт помещений дома ремесел. Сумма грантовой поддержки составляет 6 миллионов 574 тысячи. Һөнәрчелек йорты мәдәни үзәк кенә түгел, үсеп килүче буын һәм өлкәннәр арасында аралашу, иҗади үсеш үзәге. Бөгелмә шәһәрендәге һөнәрчелек йорты бүгенге көндә республикада бердән-бер. Тиздән ул шәһәрнең визит карточкасы һәм районның мәдәни брендына әйләнәчәк ди белгечләр. К сентябрю мы уже примем, к началу клубного сезона, примем всех желающих прикоснуться к прикладному творчеству, научиться традиционным ремеслам, потому что здесь в Доме ремесел работает гончарная мастерская, работает студия резьбы по дереву, студия по пошиву сценических костюмов. Ремонттан соң һөнәрчелек йортында иҗади тормышның яңа этабы башланачак. Халыклар бердәмлеге көненә биредә һөнәр балалар күзлегеннән дигән шәһәр иҗади күргәзмәсе оештырган ниятлиләр. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты.
Радио түгәрәкләр Совет шырында балалар һәм яшүсмерләр арасында иң популяр булып саналган шуңадырмы, ул шырда илебез инженерларга кытлык кичермәгән. Соңгы елларда мондый берләшмәләр кабат яңартыла башлады. Мисал өчен, Азнакайдагы радио элемтә еш кына хәтта космонавтлар белән дә элемтәгә чыга. Бу елларда әлмәтләр өчен дә мондый мөмкинлек тудырылган иде. Радио Сергей 0, Иван Сергей, Роман Центр, 4 Павел, прием. Нефтче мәйданында космонавтлар белән оештырылган радио элемтә 7-нчесе. Сорау бирергә теләүчеләрнең нибары 10 минуты бар. Шуңа күпләр биргә алдан әзерләнеп килгән. Илебездә иң романтик тоелган һөнәр ияләре турында бар нәрсә дә кызык. Космонавтлар нәрсә ашый, нидән курка, алар сыман булыр өчен нинди телләр белергә кирәк. Космос сөючеләр белән сынаучы космонавт Сергей Корсаков аралашты. Что страшнее, запуск или посадка? Прием. Классный вопрос. Я пока испытал на себе только запуск. Посадка мне только предстоит в конце сентября. Әлмәтләр өчен мондый очрашуны Азнакайның радио элемтә түгәрәге җитәкчесе Ринат Валиев оештыра. Аның түгәрәгенә 300-дән артык бала йөри. Мондый мөмкинлек Татнефть компаниясе гранты ярдәме белән мөмкин була. Шуның бәрабәренә Ринат ага республика буенча ачык очрашулар оештыра да инде. Космонавтлар белән сөйләшкәнче Константин Циолковскийның оныгы Сергей Самбуров белән шалтыратышып документлар тапшыралар икән. Халыкара космик станция Әлмәт өстеннән кайчан узачагы 3-4 атна алдан билгеле була. Берничә көн элек килдем монда, үземнең шушы грантка кагылган эшләрне барсында башкардым. Короткий волнада связь үткәрдек. Балаларга беренче радиосвязьга аңлату, радиосвязьнең нәрсә икәнен күрсәтү. Алар шушында турып, бер кайда бармыйча, җир шарының анда Австралия белән, Америка белән связь үткәрә алалар. Бу эшне башкарганда Ринат агага иң беренче ярдәм итүче, кайгырып торучы кеше тормыш иптәше Мәүлидә ханым. Бик узак еллар инде, бер 25-30 ел бар инде. Ул бит инде бер техникумда, бер институтта бетермәгән, үзенең башы белән шушы әйберләрнең бөтенесен дә үзе уйлап, шутлап, чыгарып шөгыльләнә инде. Космонавтлар белән аралашуда бер сеанста калдырмаган бала Камил Шафигуллин. Бирегә ул үз сорауын бирегә һәм җавап ишетергә дип килгән. 6 яшьлек Камил киләчәктә космик корабльләр төзергә хыяллана. Безнең улыбыз 1 ел радио элемтә кружогында занимация итә. Алар шул радио элемтә космонавтлар белән оештыралар, сөйләшәләр, сорауларга җавап ишетәләр. Бүгенге көндә безнең улыбыз 4 шундый радиосвязь космонавтлар белән үткәрде. Каракүз фестивале дәвам итә. Атна сайын җомгадан якшәмбегә кадәр китап клубы уза. Бу елларда Әлмәт иҗтимагый үзәгендә фильм карарга була иде. Ә калабызның индустриаль скверында яшьләр мөхите булдырылган иде. Свобода урам мәдәнияте фестивале Әлмәткә татарстанлыларны гына түгел, Россиянең төрле шәһәрләреннән дә катнашучылар, тамашачылар җәлеп итте. Шимбә калабыз скейтбординг үзәгенә әверелде. Әле генә яңартылып куллануга тапшырылган индустриаль сквер булай бу спорт түрен үз итүчеләрнең яраткан урыны иде. Хәзер исә ул башка шәһәр яшьләрен дә җәлеп итә. Теләге булган һәркем каллиграфия һәм скетчинг буенча мастер-класста катнаша алды. Шул ук вакытта стикер пакларны булдырырга һәм төрле сувенир продуктларын ясарга була иде. Шулай ук Свобода ирек фестивале кунаклары өчен 2 көн тәмле фудкортлар эшләде, ә маркет зонада җирле һәм Россия дизайнерларының кием һәм аксессуарлар алырга була иде. Бик матур, бик әйбәт. Кешегә, балаларга шундый мероприятиеләр кирәк. Безнең городка бик зур бәйрәм получается. Бик шады, балалар даже карый. Якшәмбе BMX юнәлеше буенча ярышларда егет-кызлар велосипедта чыгыш ясады. Свобода урам мәдәнияте фестивале кысаларында граффити зонасында булдырылган иде. Петербург, Казан һәм башка шәһәрләрдән килгән райтерлар биредә фристайл форматында махсус булдырылган каркасларда рәсем төшерде. Sunshine Jam брейкданс фестивалендә шимбә сайлап алу этаплары узса, якшәмбе иң яхшылар арасында финаллар үтте. Катнашучылары бөтен Россиядән җыелган иде. Елизавета Маканова әтисе белән Казаннан килгән. 13 яшьлек кыз 2 ел брейкданс белән шөгыльләнә. Әлмәттә узган Свобода урам мәдәнияте фестивалендә үз яшендә бердән-бер брейкданста көч сынашучы кыз бала. Фестиваль сам по себе хороший. Я участвовала. Фестиваль бик ошый, мин катнаштым. 13 яшь номинациясендә чыгыш ясадым. 4 иң яхшы арасына чыктым. Хәзер иң яхшы икелектә командадашым белән җиңәсем бар. В топ-2
нам еще предстоит победить вместе с моим командником. Фестиваль, отличный город. Менә дигән фестиваль, шәһәр бик әйбәт, искиткеч атмосфера. Без сокланабыз һәм бергә тагын бер кат килергә телибез. Минем кызым монда чыгыш ясый, үз яшь категориясендә 3нче урынны яулады. Хәзер әле икешәрләп чыгыш ясаячак. Менә финалларның башлануын һәм анда чыгыш ясавын көтәбез. Вот ждем, когда начнутся финалы, и вот там будем выступать. Индустрия сквердагы Свобода фестивале Антоха МС чыгышы белән тәмамланды. Мәскәүдән килгән хип-хоп башкаручы сәхнәдә урнаштырылган стөлдә скейт тасталуын күрсәтеп тә җырлады, трубада да уйнады. Ә Азактан теләге булган һәркем белән бергә фотога да төште. Здорово. Хотелось бы, чтобы артисты как можно... Шәп, артистлар мондый шәһәрләргә ешрак йөрсен һәм үзләреннән соң яхшы истәлекләр калдырсын иде. Чөнки бу бик илһамландыра, кешеләр үз тәҗрибәләре белән уртаклаша һәм шул рәвешле музыка яши, кешеләр җырлый. Музыка живет, люди как можно больше поют. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.